Penzada узучы güzel Müslüman kızı бәйгесе башлыча dinimizге ислам dini yolalarına, guruf-гадәтләренә нигезләнеп оештырылса, татар кызы конкурсы исә тулысы белән дөньяви тормышыбызга, телебезгә, тарихыбызга һәм мәдәниятебезгә багышлап уздырыла. Бу конкурс кирәк татарларның обычайларны күрсәтергә, татарларны күтәрергә, нинди безнең татар халыгы уңышлы, матур, нинди татар хатыннары ыланнарны укыталар, ничек ыланнарны воспитывать итәләр, тәрбия итәләр. Шундый конкурслар кирәк, чтобы кешеләр күрсен, и яшь кызлар безгә килсеннәр. Шулай итеп аңлагансыздыр инде, без татар кызы бәйгесендә. Районнарда узган сайлап алу турларында дистәләгән кыз катнашкан булса, бүген финалга нибары 7-се генә килеп җиткән. Сайлар районнарда, район обществоларыбыз арбага, җибәрәләр безгә, җибәрәләр карточкаларны, видео записларын, аннан без үзләрен яшәбез, и үзебез җибәрәбез жюри, багабыз инде кайсы кызлар мөмкин чыгарга финалга. Әлбәттә, мәртәбәле жюрига бүген Пензаның иң уңган, иң шибәр һәм иң булдыклы кызын сайлап алу җиңел булмаячак. Күренеп тора, биргә төбәкнең иң җитез, иң шая, кыскасы иң-иңнәре килгән. Мин бик тә яратам аш пешерергә, җырларга яратамын, и участвовать итәм разный конкурсларда. Спортта участвовать итәм. Кичкенәдән мин яратамын пешерергә, пәрәмәчләрне, чәчәк атламаны, чакчакларны, бәлешләрне. Быел 7-нче тапкыр уздырылучы конкурста ел сайын нинди дә булса бәйге стәле бара. Әмма ләкин 6 ел дәвамында бер генә тапкырда үзгәрми торган бер номинация да бар. Ул да булса татар халык ашлары. Менә шушы ашлар бүгенге конкурсантлар инде монда да алып килгәннәр. Бөтенсе дә монда бәлешләр, кыш теле чәкчәкләр, әмма ләкин менә бу Альбина Медведева әзерләгән ризык Ульяновск өлкәсендә урамады биртелсә, бу якларда аны катлама диләр. Безнең якларда бик яраталар катламаны. Һәм мин әнием белән шуны пешердем. Бер кеше утла камыр белән тота, икенче кеше бара таба өстендә и кыздыра барабыз. Пенза төбәгенең танылган татар кызы 2020 исеменә лаек булу өчен тырышучы 7 кыз үз көчләрен 7 номинациядә сынап карады. ТССР оешу турында декларация кайсы елда тарафыннан имзаланган? Мин уйлыйм, 27 майда 1920 елда. Кызларыбыз бик шибәр, уңган, кулга осталар, сез күрдегез инде пешергән әйберләре бар. Но әзрәк безнең проблемаларыбыз да бар. Кайбер кызларыбыз бик татар телен бытовой урында гына беләләр. Шуннан да конкурс барышында байтак кызларның татар телен камил белмәүләре үзен нык сиздерде. Мәсьәләсе бик аксый. Шуңа күрә күбрәк игътибарны телгә, шулай ук интеллектуаль бәйгегә күбрәк игътибар бирүләрен үтенер идем. Бөтендөнья татар конгрессының халыкара татар кызы конкурсы нигезләмәсе буенча, мондый бәйгеләрдә бар тик кияүдә булмаган татар кызлары, туташлар гына катнаша ала дип язылса да, төбәкләрдә 1-2 балалы аналарның катнашуы да булгалый. Әлбәттә без кияүдә булганнарны кабул итмибез. Ул безнең положение буенча билгеле инде, ләкин региональ төбәк ара татар кызы бәйгесе инде ул гомумән андагы оештыручыларга карамагында. Без моңа кагылмыйбыз, без әйтәбез инде әлбәттә кияүдә булганнар ярамый дип, ләкин ансы инде тулысынча регион үзе эш итә. 4 сәгатькә якын барган бәйгегә йомгак ясарга утыргач та жюри әгъзаларына кайсы кызның нинди номинациядә уңышлы чыгыш ясавын ачыклау җиңел булмады бугай. Шулай да бәйге инде, аның баш җиңүчесе дә бер генә булырга тиеш. Татар кызы 2020 Пенза бәйгесендә җиңү яулап, Мисс Татар кызы исеменә һәм кыйммәтле тажга лаек дип табылган Альбина киләсе елда Пенза татарларын халыкара конкурста тәкъдим итәчәк. Пенза өлкәсеннән Рамис Сафин, татарлар.